Эх, достар, менен көптәнге бір хыялым бар. Гүзәл Уразова белән дуэт җырларга телим. Нигә? Элвин Грейга гына җырларга дигән менә. Без аның белән бик матур җырлар яздыра алыр идек. Мәсәлән, красивый, болтливый яки красивый, ничего такой, красивый и мачо. Гомумән вариантлар бик тәген күп. Шуңа күрә Гүзәл, син әлеге вакытта телевизор каршында булып, минем теләкне ишетсәң, хәбәр бир. Мин көтәчәкмен. Хатика кебек көтәчәкмен. Һәм җавап көткән арада сезгә, кадерле тамашачылар, резидентларның кем белән дуэт җырларга теләүләре турында сөйләп китермен. Эфирда топ клип хит парады Гүзәл Уразовадан хәбәр көткән мин Айрат Ильясов һәм без башлыйбыз. Киләсе мизгелләрдә телевизор экраннарында барлыкка киләчәк резидентларга мин Айфара төркеменең җырын куяр идем. Чөнки сезнең тавышларыгыз җитмәү сәбәпле алар бүген хит парадтан төшеп кала. Димәк, бик бәхетле бул. Ягымлы йөзеңне, иң татлы сүзеңне саклыймын йөрәгем түрендә. Өзелеп яратуны, янып көюемне сизмисең син һаман үзеңдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серең. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серең. Топ клипта яңа резидент Азат һәм Алсу Фазлыевлар. Күп сүзсез аларга киләсе композицияны багышлыйм. Сәлам! Бабай, ни өчен безнең авылны байлар сәрдәләре дип атаганнар? Ne için mi? Şol tarixlardan күренә синең атамаларың, мираска бай син авылым, кадерле туган ягым. Dünyanın bir pışmağında Cennetey tabiatlı Tuğan avluğa məhəbbət Bileb alğan yürekini Bayılar sərdigənim, bulunlarda güllərik, canlar şifa dava birən nur zinə şişmələrik. Bayılar sərdigənim, sinə yaşlik izlərim, Bağlar şaxnın soğmaqları Hər kimin əzizləri Boyunda ziriklernik şavlavın, sağlıp qaytam tuğan avlım, dağlı ormanlarım. Bir yılğası su boyunda Üsken dal direkleri Ovalımның saf havası Küdərə küngüllərini Bayılar sərdigənim Bulunlarda güllərin Canlar şifa dava birən Nur zinə şişmələrin Bayılar sərdigənim Sinə yaşlik izlərim Ballar şaxnın soğmaqları Hər kimin əzizləri Ömürge sinde bitir halkım, İyi kişiler avlı deyip Batırga birdir hakkım. Menip sərət tağlarına Küş alam sinə qaytqaş Tuğan avlını unutmay Yaşıkşı əydə yaqdaş Bayılar sərdigənim Bulunlarda güllərin Canlar şifa dava birən Nur zinə şişmələrin Bayılar sərdigənim Sinə yaşlik izlərim Ballar şaxnın soğmaqları Hər kimin əzizlərim Bayılar sərdigənim Bulunlarda güllərin Canlar şifa dava birən Nur zinə şişmələrin Bayılar sərdigənim Sinə yaşlik izlərim Ballar şaxnın soğmaqları Hər kimin əzizlərim
Ә менә Марсель Фаткуллин Крис Браун белән дуэт җырламакчы, һәм ул алардан бик яхшы тандем килеп чыгачак икәнлегенә түгел ышана. Шуңа күрә Крис Марсельне көттермә, хәзер үк аның белән элемтәгә чык. Мин Гүзәлдән хәбәр көткәндәй, ул да синнән хәбәр көтә. Алып килде талган назлы җилләр, әллә кайдан торна тавышын, торна юлларына тиңлимен, безнең гомерләрнең агышын. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга таратып, һава киңлекләрен кышалар. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар. Торна күле урман буенда, камышлар күлләргә сыена, гомер буе сагынып яшәве, кыенла, ой кыенла. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга таратып, һава киңлекләрен кышалар. Тырык, торна тавышы, көннәр инде җәйгә авышты. Икәү йөрсәк күлнең буенда, үтәр кебек күңел сагышып. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар. Торналар, зәңгәр күкне иңләп очалар, бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар. Бар җиһанга моннар таратып, һава киңлекләрен кышалар, һава киңлекләрен кышалар. Менә яраталар бит кызлар Джастин Биберны. Экраннар каршында утырган әбиләр өчен кабатлыйм. Бибер бобыр түгел. Канадада шундый җырчы бар. Ни өчен Джастинны яраталар икәнен Лилия Гимадинова белән Лилия Хайруллиндан сорарга кирәк. Чөнки алар да Биберның җанатарлары. Кызлар, кайда карыйсыз сез? Мин бит Бибердан яхшырак.
Yugurib o'ynarga ko'klardan yulduz sevilgan chokda ushlarga shiyarga nazlı yilmayu bo'lak iterga Mungsullangan shoniga tilasang borina sening shabuva Yurak dirlab yonsa Yüreklarda o'tlar qobina Yürek yana Yoqdi nurlari bor dunyoga Tarala Yana yana Yuragingni yoqma senda yon Shu yoqinda Yurek yana Cheksiz biyikka qushday ucharga Qanotlaring bo'lsin borin unutib izib siyarga Teng yorlarda bo'lsin bulut ortida ham quyosh yilmayar Ko'targa tik kerak suv o'tinda umid o'tinda Yaqinlansa yurak Yüreklarda o'tlar qobina Yurek yana Yoqdi nurlari bor dunyoga Tarala Yana yana Yuragingni yoqma senda yon Shu yoqinda Yurek yana Yürek yana Yoqdi nurlari bor dunyoga Tarala Yana yana Yuragingni yoqma senda yon Yürek yana Yoqdi nurlari bor dunyoga Tarala Yana yana Yuragingni yoqma senda yon Shu yoqinda Yurek yana Yana yuragim Yana yuragim Yana yuragim Yana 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 yuragim Yana yuragim Yana yuragim Yurek yana Киләсе резидентыбыз Илнар Сабирҗановның идеалы клон сериалының җанатарларына бик таныш. Чөнки ул үзенең Лунату на җыры белән барлык хатын-кызларның йөрәген яулый алды. Әйе, сүз Алессандро Сафина турында бара. Хәзер экраннар артында утырган барлык хатын-кызлар ширелди алкышлый башлаганнардыр. Күз алдыгызга китерегез аларның дуэтын Илнар һәм Алессандро. Алессандро һәм Илнар. Билетлар дигәнче юк булачак. Мәхәббәтнең төсе булса әгәр, синең күзләр дияр идем мин. Сиздермичә, белдермичә генә, күңелемдә урын аладың син. Мәхәббәтнең яше булса әгәр, 18-дә дияр идем мин. Исемне дә сорамыйча гына, йөрәгем
Yüzümne kile kırdın sen Merhametni ko'rib bo'lmaydilar Sho'g'lab yitul bizning ko'zlarida Ikki yurak birga qovushirgan Umri bo'yi borin izlasa Muhabbatning yashi bo'lsa Muhabbatning yashi bo'lsa agar 18da diyar edim men Esimda so'ramay shog'inay Yuragimga kelib kirding sen Muhabbatning yashi bo'lsa Күпләр татарлар клип төшерә белми дигән фикер йөртә. Алар өчен татарча клип ул кайын, гармон һәм туган җир турында җыр. Кызганычка каршы күп кенә клиплар мондый стереотипка туры килә. Һәм безнең киләсе резидентыбыз Руслан Трапезников мондый стереотип белән көрәшмәкче. Ничек көрәшне алып барачагын ул әлегә белми, ләкин теләге бик зур. Руслан ипаташ ярата, шуңа күрә дә ул Леди Гага һәм Мадонна кебек җырчылар белән эшләп карарга тели. Кем белә, бәлки ул Мадоннаны татар каеннар янына гармон белән бастырып куя алыр. Менә бу татарча ипаташ булыр иде. Шул минем гомеремдә хәтерлисеңме син без биргән вәгъдәләрне үткәргән мизгелләрне Тагын күпме төннәр үтәрләр ялгызым Синсез барлык дөнья югалтачак ямен Онытам мәхәббәтне Үтә мәхәббәт
жаным. Төннәр дулкынында бүтән син түгелсең. Икенчене эзләү иң мөһим эш хәзер. Онытма мәхәббәтне. Үтә мәхәббәт. Беләсеңме жаным, кирәкми миңа мәхәббәтең. Синең мәхәббәтең минем йөрәктә тирән эзләр булып яна. Хыянәтең, синең хыянәтең. Үтә мәхәббәт. Үткәннәрне искә алма. Безнең тарих юкка чыга. Азакы тапкыр күрешәбез бүген жаным. Яраттым дип әйтмә миңа. Ашамыйм мин бер сүзеңә. Үтә мәхәббәт, үтә мәхәббәт, үтә мәхәббәт. Беләсеңме жаным, кирәкми миңа мәхәббәтең. Синең мәхәббәтең минем йөрәктә тирән эзләр булып яна. Хыянәтең, синең хыянәтең. Беләсеңме жаным, кирәкми миңа мәхәббәтең. Синең мәхәббәтең минем йөрәктә тирән эзләр булып яна. Хыянәтең, синең хыянәтең. Үтә мәхәббәт. Альбина Ишмурзина үлеп Уитни Хьюстон иҗадын ярата. Шуңа күрә аның белән чыгыш ясарга теләү аңлашыла торган хәл. Кызганычка каршы Уитни инде арабызда юк. Шуңа күрә мин Альбинага голограмма ясап, голограмма белән чыгыш ясарга тәкъдим итәр идем. Кристина Агилер ясаган бит. Альбина да булдыра алмасмыни? Дөнья башкала безнең Петербург. Синнән матур шәһәр дөньяда юк. Бөек һәм иң күркәм ул һичшиксез. Монда килеп каласың синсез. Син тылсымлы серле дә тарихи. Һәм шул ук вакытта бераз рухи. Ә гүзәллегең бик тә илаһи. Илһам таба аламында даһи. Күперләр һәм утраулар, елгалар һәм каналлар. Нева буе ак төннәр, безне көтә шәп көннәр. Күперләр һәм утраулар, елгалар һәм каналлар. Сарай мәйданында бар Эрмитаж, Исаак соборында уйный кояш. Адмиралтействоның үткенече, миңа да шәһәр ел монда кайтчы. Татар тыкрыгы Казан урамы, Казан соборы Казан утравы. Яшәгән Пушкин һәм булган Тукай, битараф булырга булмый бугай. Нева буе ак төннәр, безне көтә шәп көннәр. Күперләр һәм утраулар, елгалар һәм каналлар. Нева буе ак төннәр, безне көтә шәп көннәр. Күперләр һәм утраулар, елгалар һәм
Келесі резидентларыбыз Салават Миниханов һәм Гүзәлем бернинди дуэт турында да хыялланмыйлар. Алар былай да бик яхшы иҗади тандем. Пар килгәннәр, оң килгәннәр, шуңа да син һәм мин дип җырлап йөриләр. Әлеге җырның клибын карар алдыннан исегезгә төшерәм. 17 декабрь көнне Пирамида концертлар залында 17 татар җыры фестивале узачак. Билетлар инде сатуда һәм яшен тизлеге белән алар тарала башладылар. Сез дә аларны Голубятник урамы 20 айыртыннан килеп сатып ала аласыз. Белешмәләр өчен телефон 5 196 196. Соңламагыз. Сен қайда жүресің? Бұл мұнда ма? Мұнда, сені іздейін. Тройнорничка. Акыра, посихлана, баш, тезгіна сат қызы. Где ты ходишь? На работу опаздываешь, зарплату требуешь. Aşağıda. Sonra Gülçəkər, vaxtında gələ, zarplata alar. Sən nə istəyirsən? İstəyirsən işlə. İstəmirsən o qolu. Ne хочешь, bitirin onu. Senin bir qarashın, bir nazlı qarashın, quşday qanatlandırdı meni. Şak düzüp duram hisler qanatında Işan buğay köklerge indi Uylarımda, jırlarımda sin. Ümitimde, bəxtimdə sin. Doğru dostum siləm yarım, köklər qavuşturğan var biz sen hem min. Uylarımda, jırlarımda sin. Ümitimde, bəxtimdə sin. Doğru dostum siləm yarım, köklər qavuşturğan var biz sen hem min. Bir yılmayu jide Күңлем erip gide Yemlene ayaza günlerim Biraz көрмей тұрсам, сені бек сағынам. Ұшырашулар күтем güzelim. Uylarымда, жырларымда sin. Ümitimde, bəxtimdə sin. Doğru dostum siləm yarım, köklər qavuşturğan var biz sen hem min. Uylarımda, jırlarımda sin. Ümitimde, bəxtimdə sin. Doğru dostum siləm yarım, köklər qavuşturğan var biz sen hem min. Dağlar sızılıp bata, günler yemli uza, hisler kışı günden gün orta. Yürekler jilgine, birden bulup dibe, bəxit şul buladır dünyada. Uylarımda, jırlarımda sin. Ümitimde, bəxtimdə sin. Doğru dostum siləm yarım, köklər qavuşturğan var biz sen hem min. Uylarımda, jırlarımda sin.
Лучано Поворотти Рифат Зарипов белән дуэт җырларга әзерләнә. Әлеге вакытта танылган опера җырчысына Рифатның репертуарыннан сайлар өчен җырлар тәкъдим ителгән. Рифатның сүзе буенча Лучано әфәнде аеруча Кодайчалар җырын яраткан. Тел авырлыклары гына бераз комачаулый, ләкин җырчы моның өстендә тырышып эшли һәм итальян акцентларын юк итә. Менә шундый татлы төшләр керә икән Рифат Зариповка. Рифатның кәефен бузырга мәҗбүрмен, ләкин кызганычка каршы Лучано Поворотти инде 2007 елда арабыздан китеп барды. Күңелеңне төшермә, Рифат, бәлки Филипп Киркоров белән дуэт яздырып өлгерәсең әле. Үтеп бара гомер, вакыт ушагында дәвер яна. Укта ятылганда җирдә еллар, иң яхшы сүз әйтелмичә кала. Вакытым нидер там димә. Şükür iterişin her günüme. Ey Xudayım sabırlık bir mina. Yaşav temi unutulup bara. Dünya gemi üzeklerge ütken. Sabırlıklar sırayım dostuğanıga. Sabır etken muradına jitken. Bu vakti tam nidir tam dime. Üzgörede tura günde dünya. Şükür iterişin her günüme. Ey Xudayım sabırlık bir mina. Aşıqlar, aşkınlar bilen bizning yürek tutaş yalqın iken. Yar sularını basar sabır sırayım. Sabır tibi sarı altın iken. Bu vakti tam nidir tam demek. Üzgörede durak günde dünya. Şükür iter işin her günüme. Ey Xudayım sabırlık bir mina. Kuvvet tutam nidir tam demek. Üzgerede durak günde dünya. Şükür iter işin her günüme. Ey Xudayım sabırlık bir mina. Ey Xudayım sabırlık bir mina. Ey Xudayım sabırlık bir bizge.
Нурзада Лара Фабин белән җырлый алачагына һәм ул җырларга тиеш икәнлегенә бик күп дәлилләр китерде. Беренчедән, ул Лараның җырларын тәүлегенә 25 сәгать тыңлый ала. Икенчедән, аның бар репертуарында белә. Өченчедән, Нурзада бик яхшы француз телендә аралаша. Дүртенчедән, алар тоналистләре белән туры киләләр. Һәм соңгысы, Нурзада булмаса, кем тагын Лара Фабин белән дуэт җырлый ала? Миңа калса, Нурзададан башка вариантлар юк. Gül yılmayıp yürüsün, nişik güne sözlerini söyleyip söyleysin. Tırışasın, buluşasın, kungelen yirgin senin. Apamның bәхеті buldu, Allah'a şükür deymen. Həllərini bilip durasın, senin bir canın tüzmi. Tuğan canlı oğan bulğan ol bizning jizni. Həllərini bilip durasın, senin bir canın tüzmi. Tuğan canlı oğan bulğan ol bizning jizni. Senin uğranın türden Sina degen bәхеткә demek oldan yugurgan. Her işkə də pulun keyle Usta yumar ham ölgür. Үзі шаян өткен зирек ул бит безнең җизнидер. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңа булган ул безнең җизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңа булган ул безнең җизни. Шулай булсын, жизни син безгә кирәк. Тормышның төрле көнендә булчы гел безгә терәк. Бәхетле булып яшәсен, югалмасын кадерең. Эшләрең гел уңып торсын, озын булсын гомерең. Нинди мәҗлес бу? Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Мен не ишмәсәм жизни, белмим сезнекен инде. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Хәлләрне белеп торасың, синең бит җаның түзми. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Туган җанлы уңган булган ул безнең жизни. Чит илдә популяр җырчы булыр өчен ни кирәк? Берникадәр сәләт, мөлаем йөз һәм куе чәчле чолка. Нәкъ Джастин Бибердагы кебек. Экран каршында утырган әбиләр өчен яңадан кабатлыйм. Бибер бабыр түгел. Канадада шундый җырчы бар, ә Башкортстанда Илнур Рамазанов дигән җырчы яши. Һәм ул Бибер белән уртак җыр яздырырга тели. Уйлап карасаң, ник юк? Илнурның тавышы бармы? Бар. Йөзе дә менә дигән кызларга да ошый икән. Хәтта чолкасы да бар бит аның. Бары тик танышып, җыр гына яздырасы калды. Алга Илнур. Җырларымны сиңа арнап, сәхнәләрдән торам карап. Аңлыйсыңмы хисемне, дөньядагы иң чибәр кыз. Карашларың кайнар ут кыз, әйтче миңа исемең. Бер кулыңны серле салау, оялма син, булчы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең, җылытырлык күңел күгән. Бер кулыңны серле салау, оялма син, булчы каяу. Көтәм синен тик бер сүзең,
Şalatarla ko'ngil ko'gan. Motor etib qaradingda, yurakda o't qabızdingda, o'tib ketding yanimdan, tav qarashdan g'ashiq bo'ldim. Sendangina hozir o'yim, cho'ponim sen tag'imda. Bir qo'limda sirli salov, oyolmasin bo'lsa qiyav. Kutam seni tek bir so'zing, shalatarli ko'ngil ko'gan. Bir qo'limda sirli salov, oyolmasin bo'lsa qiyav. Kutam seni tek bir so'zing, shalatarli ko'ngil ko'gan. Sirli salov, ko'ngil ko'gan. Sirli salov, bo'lsa qiyav. Tek bir so'zing, shalatarli ko'ngil ko'gan. Bir qo'lingda sirli salov, oyolmasin bo'lsa qiyav. Kutam seni tek bir so'zing, shalatarli ko'ngil ko'gan. Bir qo'lingda sirli salov, oyolmasin bo'lsa qiyav. Kutam seni tek bir so'zing, shalatarli ko'ngil ko'gan. Менә инде тапшыру тамам. Достлар, сез яраткан резидентларыгыз өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, клипның кодын язып җибәрегез яки TMTV каналының ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирегез. Кызганычка каршы, тапшыру барганда мин Гүзәл Уразовдан бернинди дә хәбәр алмадым. Сезнең дә хыялыгыз чынга ашмаса, күңелегезне төшермәгез, хыялыгызны үзгәртмәгез. Ә хәзер мин Хәния Фәрхи белән дуэт язырга телим. Хәния ханым, сез әлеге вакытта телевизор каршында булып, минем теләкне ишетсәгез, хәбәр бирегез. Мин көтәчәкмен. Хатика кебек көтәчәкмен. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага хәзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.